1951 елның 1 гыйнварында Шердаклы районы Пятисотенный авылында дөньяга хөрмәтле якташыбыз Сыраева Әнисә Кәзим кызы туган булган. Матур юбилей тантанасы белән ихластан 70 яшь тулу уңаеннан аңа иң җылы теләкләрен безнең тапшыру аркылы тормыш иптәше Марс, яраткан кызлары Венера, Флюра, Эльмира, Гөлнара, яраткан улы Рәис, киявләре Марат, Фәрит, Илдар, Ирек, килене Лилия, оныклары Илдар, Илнара, Тимур, Руслан, Алина, Эльвина, Аделина, Амина җиткерәләр. Газизыбыз 70 ел элек гаиләдә икенче бала булып дөньяга аваз салган. 21 яшендә үз гаиләсен тудырып, менә инде 50 елга якын тормыш иптәше әтиебез Марс белән Поповка авылында гомер кичерәләр. Татулыкта 5 балаларын үстерәләр. 4 кыз һәм 1 уллары аларның олы сөенечләре. Гомере аның намуслы, ләкин шул ук вакытта авыр хезмәттә колхозда уза. Ничә еллар моннан элек сиңа, Шибәр, сөйкемле генә кызга бер караштан гашыйк булып йөргәнем бүгенгедәй күз алдымда. Язмышларыбызны бергә бәйләп, гомер буе бер-беребезне сөеп, тугры булырга вәгъдәләр бирешкәнебез синең дә хәтердәдер, сөекле. Шул вакыттан алып күпме сулар акты. Авырлыкларны без бергә җитәрлек күрдек, алтыным. Эшеңдә син хөрмәт ителгән кеше идең. Гаиләңдә яратылган хатын һәм әни дә була алдың. Бәйрәмеңдә барысы өчен мең рәхмәт кенә укысыбыз килә. Алда да шушылай, икебез өчен, балаларыбыз өчен нык, чыдам, сабыр булып кал. Мин сине яратам, хөрмәт итәм. Кадерлем син минем, бердән-берем. Шатлыгым син, тормыш терәгем. Алтыным син минем, көмешем син. Син бит минем язмыш биргәнем. Сөйкемле карашың кояшка тиң. Бар тормышны нурга күмәссең. Бу дөньяның барлык хикмәтләрен бары тик син генә беләсең. Әнкәй, безнең өчен уңган хатын-кыз, тырышлык үрнәге булып торасың син. Әле дә синең киңәш фатихаларың белән гомер итәбез. Кадерлебез безнең өчен генә бүген дә ныклы таяныч. Шиксез рәхмәтлебез аңа. Диләр балаларыгыз сезнең турында хөрмәтле Әнисә апа. Саф теләкләр ургы күңелдә, сине котлап туган көнеңдә. Шатлык булсын һәр чак юлдашың, сүнми янсын бәхет кояшың. Сәламәт бул, гел елмаеп яшә, бәхет кунсын күңел түреңә. Безгә терәк, канат булып, армый атла гомер үренә. Котлы булсын туган көнең, ак бәхетләр торсын юлыңда. Хыялларың синең чынга ашсын, кайгы хәсрәт читләп бетсен. Шуны телибез туган көнеңдә. Бу сүзләр, кадерле Әнисә Кәзимовна, иң яраткан кешеләрегез сезнең турында матур сүзләре булды. Сөйкләнкәйләренә һәм әбекәйләренә булган олы ихтирам бала аныкларыгызда бер кайчан да сүнмәсен иде. Ә хәзер аларның музыкаль бүләге сезнең өчен. Бәхетле булыр өчен генә туады кеше җиргә. Тик бәхеткә илтәр юллар, бирелми бит җиңел генә. Тәгәрәсен гомер йомгагы, тигез булсын тормыш юллары. Бу җиһанга туган һәр кешегә Ходай бәхет бирсен ни бар. Тәгәрәсен гомер йомгагы, тигез булсын тормыш юллары. Буталмасын кеше язмышлары. Ходай бәхет бирсен ни бар. Дулкынга каршы йөзәргә, өйрәнәсең түзәргә. Тормыш биргән сынаулардан көчле булып яшәргә. Тәгәрәсен гомер йомгагы, тигез булсын тормыш юллары. Бу җиһанга туган һәр кешегә Ходай бәхет бирсен ни бар. Тәгәрәсен гомер йомгагы, тигез булсын тормыш юллары. Буталмасын кеше язмышлары. Ходай
ayırmaska, yolguşup ayırmaska, yıllar aşa izlep topkan, bäxtini yo'g'otmaska.